Allahu Akbar, Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'alaның әжір савапларын, аның мәғфиретін, аның рәхмәт бәрәкәтләрен үміт итеп, шушы бейік Раббыбыз Аллахның йортына жиылған мөхтәрәм мұсылман қардашларым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллахның сәләме, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсайды һәр баршаларыбызга. Һәм һәр барша мақтауларыбыз, һәр барша улуqлауларыбыз, һәр барша хәмд сәнәләребез безне юктан бар кылган, һәр беребезне ризыкландырып, һәр беребезгә үзенең ниъмәтләрен биреп торучы, үзенең рәхмәте белән безне шушы җир йөзендә йөртүче, шулай ук үзенең рәхмәте белән безне җәннәтле итүче һәм үзенең гаделлеге белән безләрнең арасыннан җәһәннәмле кайбер адәм балаларын инде җәһәннәм газабы белән газаплаучы бөек Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә һәр барша хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Һәм безләргә шушы дөрес юлны, әдәп әхлак рәвешенең иң күркәм сыйфатын ирештерүче, безгә Аллаһ Раббыбызның иң зур мөгъҗизасы булган Куръани Кәримне җиткерүче галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Инде кардәшләрем, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шушы җомга көннәребезне мүбәрәк кылсын. Һәм һәр баршаларыбызга инде Раббыбыз Аллаһ вәгъдә иткәнчә үзенең шушы җомга әҗр савапларын насыйплардан кылсын. Бүген сезгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисен искә төшереп үтәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең янында утыручы сахабаларга мөрәҗәгать итеп, үзенең, ягъни әйтәсе киңәшен, минем бер әйтәсе киңәшем бар, диде. Шушы киңәшемне кайсыгыз тыңлый, кабул итеп ала һәм башкаларга җиткерә. Шуннан инде Әбу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: "Мин я Аллаһның илчесе" дип әйттем ди. Әбу Хурайра шушы мәгълүматны пәйгамбәребездән кабул итеп алырга әзер иде. Шул вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның кулын тотты. Ягъни кулыннан тотты. Бу инде әйтеләсе мәгълүматның ни кадәр мөһим икәненә ишарә ясады. Әгәр дә без кемгә дә булса яхшылык, игелек теләсәк, әгәр дә ул кеше нинди дә булса ялгышуда булса, без аны нәрсә эшлибез? Кулыннан тотып, әйдәле читкәрәк барыйк әле. Сиңа әйтәсе сүзем бар дип, аңа үзебезнең киңәшебезне, аның кайсыдыр кимчелек яклары булса, төзәтүне бәйнә-бәйнә җиткерәбез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә Әбу Хурайраның кулыннан тотты һәм әйтте: "Аллаһ Тәгалә хәрам кылган нәрсәләрдән саклан. Иң күп гыйбадат кылучылардан булырсың", диде. Аллаһ Тәгалә харам дигән нәрсәләрдән җәмәгать, бу әлбәттә безнең тормышыбызда
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sözlerine de tayanıp әйтәбез. Haramlar da aşık, halaller de aşık. Şolay bit. Бар харам нәрсәләр, бар халал нәрсәләр. Һәм нәрсә ул тыйылган, нәрсәне Аллаһ Тәгалә безгә тыйган, без аларны яхшы беләбез. Һәм менә шушы харамнардан саклану безне иң күп гыйбадат кылучылардан кыла. Ягъни әгәр дә без Аллаһ Тәгалә тыйганнардан, Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгаләне яратып, Аллаһ Тәгалә гаделлеге белән шушы харамга, шушы тыйылганнан чыксам, ул мине газапларга мөмкин. Әгәр дә без эштә, хезмәттә хуҗаның әйткәнен тыңламасак, ул тыйганнан тыйылмасак, безгә хуҗадан шелтә була. Яки безнең премияны кисәләр. Яки безнең эштән куылу мәсьәләсе иң беренче чиратка баса. Шуңа да без нәрсә эшлибез? Тыйылабыз. Ул тыйганнан тыйылабыз. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля харам кылган нәрсәләргә әгәр дә без барабыз икән, әгәр дә кулыбызны сузабыз, аягыбыз белән барабыз, әгәр дә телебез белән харамга керәбез, күзебез белән харамга карыйбыз, бу ишракта безгә Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге белән җәза булырга мөмкин. Шуңа күрә, әгәр дә инде без Аллаһның харамнарыннан саклансак, безнең гыйбадәтләребез тулы булыр. Кай вакыт намазларга, мәчеткә бара алмыйбыз. Кай вакыт иртәнге намазларга уяна алмыйча интегәбез. Төнге намазларга мәхәббәт белән тора алмыйбыз. Һәм моның сәбәбен эшкә сылтыйбыз. Моның сәбәбен дөньяга сылтыйбыз. Ләкин җәмәгать, кай вакыт безнең менә шушы харамнар тыйылганнан тыйылмауларыбыз һәр барчасы Аллаһ Тәгаләнең гыйбадәтенә мәхәббәт белән килүгә киртә булып тора. Шуңа да Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыйылу безгә гыйбадәткә карата мәхәббәттә уята. Шулай ук Раббыбыз Аллаһның илчесе әйтте, Аллаһ Тәгалә биргәннәрдән риза бул диде. Әбу Хурайраның кулын тоткач, Аллаһ Тәгалә сиңа биргәннәрдән риза бул. Ризалык җәмәгать ул безнең тора торган йортларыбызда, безнең йөри торган атларыбызда, безнең ризыкларыбызда, безнең киемнәребездә, безнең бу дөньядагы кешеләр арасындагы халәтебездә, безнең эштәге дәрәҗәләребездә, һәммәсендә Аллаһ Тәгалә миңа шушыны биргән. Шөкер. Аллаһ Тәгалә мине шушы халәттә кылган шөкер. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, иң бай кешеләрдән булырсың диде. Иң бай кешеләрдән. Безнең һәрберебезнең бай буласы килә. Һәрберебезнең мул яшисе килә. Кем хәзер турып басып, юк мин фәкыйрьлектә яшәргә, мин фәкыйрь булып яшисем килә дир. Беребез дә әйтми. Бөтенебез дә яхшы дәрәҗәгә омтылабыз. Яхшы йортларга, яхшы атларга омтылабыз. Һәрберебезнең яхшы машинада йөрисе килә. Шуңа күрә, менә шушы Аллаһ Тәгалә биргәненнән риза булырга кирәк. Менә бу чиракта Пәйгамбәрбез әйтте, иң байларыннан булырсың. Чөнки әгәр дә безгә Раббыбыз Аллаһ хәзерге халәтебездән артыгракны бирсә, бәлки без масайып китеп, инде Аллаһны танымас идек. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шушы биргәннән безгә түбәнрәк бирсә, без һәр вакыт зарлануда булыр идек. Шуңа күрә Аллаһ безгә үзе белеп биргән шушы халәтне шөкер итәргә генә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга Аллаһ Раббыбыз нәрсә диде? Телисеңме? Шушы Мәккә, Мәдинә үзәнлеген алтын белән тутырам дигән мин хадисның мәгънәсен генә әйтәм. Шушы хадистә телисеңме диде? Шушы үзәнлекне алтын белән тутырам дигәч, Пәйгамбәрбез юк диде. Без хәзер әйтер идек, шулай бит. Бер кисәне булса да, я Раббым алтын белән тутырсаң иде. Юк, юк диде. Я Раббым, бер көн аш булып, бер көн тук булсам иде диде. Аш вакытта сине искә алып, синнән сорар өчен, тук вакытта синең исемеңне искә алып, сиңа шөкер итер өчен диде. Менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бу дөньядан риза булу җәмәгать. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, күршеләрең белән гүзәл муамәлә кыр диде. Күршеләрең белән. Күрше хакы Аллаһ хакы дибез. Инде күршеләр белән яхшы муамәлә кыру, күршеләр белән яхшы итеп аралашып яшәү Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, Җәбраил минем янга төшеп,
Күрше хакын аңлатканда мин уйлы идем. Мин вафат булгач, күршемә дә миннән мираска берәр нәрсә тиясе, өлеш чыгарасы, аңа да берәр нәрсә тиядер дип уйлыйдым диде. Ягъни мирастан хәтта күршегә дә өлеш чыгарасы була икән дип уйлыйдым ди. Шуңа күрә күршенең хакы җәмәгать бу инде һәрберебезгә кагыла. Һәрберебезгә авылда торсак та, шәһәрдә торсак та, кайвакыт шәһәр җирендә әле айрыша да куркыныч, чөнки 1 ел, 5-10 ел торып, кайберәүләр күршедә кем яшәгәнен дә белми. Шуңа да инде менә бу күрше хакын хаклап яшәү әлбәттә һәрберебез өчен мөһим җәмәгать. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: күп көлүдән саклан. Күп көлү калбны үтерә диде. Күп көлү кешенең күңелен үтерә. Без инде кайвакыт шаярырга яратабыз. Кайвакыт кызыклы хәлләр сөйләргә яратабыз. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тыймады. Әгәр дә анда хаклык булса, ялганга гына кермәскә кирәк. Ялганга кермәскә кирәк. Инде Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да имандылардан булырга, иң байларыннан булырга һәм әлбәттә инде кардәшләрем һәр барчаларыбызга мусульман булып яшәргә һәм әлбәттә күңелләребездә иманны сакларга һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыеп яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде.